Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина улгатыба койбір темалар турында кыскача. Татарстанда Җиңү армиясына кушыл дип исемләнгән телемарафон уза. Хәрби хезмәткәрләргә хәзер нинди ярдәм күрсәтелә? Юл хәрәкәте кагыйдәләрен искә төшерделәр һәм фигуралы йөртү осталыгын күрсәттеләр. Яршолыда автоледи бәйгесе узды. Бүген Татарстанда контракт буенча хәрби хезмәткә ярдәм итү өчен Җиңү армиясына кушыл дип аталган 12 сәгатьлек телемарафон уза. Аның кысаларында сугышчыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм чаралары, республикадан кемгә югары түләүләр, контракт төзү һәм 1,5 миллион сумга кадәр алу турында сөйләделәр. Телемарафонда шәһәр мэры Нойлы Мәгъдиев, шулай ук безнең төшерү төркемендә катнашты. Шолы мэры Нойлы Мәгъдиев хәрбиләр һәм аларның туганнары өчен ярдәм чаралары турында сөйләде. Шулай итеп, сугышчы гаиләләрендә 54 бала дөньяга туа. Шәһәр башлыгы шаяртып әйткәнчә, ул хәзер бу сабыйларның икенче әтиләре. Ул һәр чыгарылышта булырга тырыша. Моннан тыш һәр гаиләгә шәһәрдән 100 000 сум акча бирелә. Эта сплоченность закладывается сегодня всеми теми действиями, которые делают жители города Набережной Челны, муниципалитет Республики Татарстан, главы городов и районов. Мы реальными действиями сегодня, пусть и небольшими шагами, поддерживая семьи военнослужащих, поддерживая наши шефские воинские части, закладываем то самое единство общества, которое будет жить и работать после специальной военной операции. Әтиләре алгысызлыкта булган 500-дән артык балалар икенче елны балалар бакчаларына бушла йөри. Мәктәп туклануы өчен дә түләми. Хәзерге вакытта 700-дән артык кеше шәһәр бюджеты хисабына җәйге сәламәтләндерү лагерьләрендә ял итә. Российской Федерации это мощная сила, это сила, которая поддерживается нашим многонациональным народом, это сила, которую никогда никому невозможно победить. И я думаю, что все то, что сегодня делается государством, муниципалитетами, все это приближает нашу общую победу. Моннан тыш даими нигездә шәһәрдән гуманитар һәм шефлык ярдәме дә җибәрелә. Мәсәлән, махсус хәрби операция башыннан хәрбиләргә 1000 тоннадан артык авырлыктагы йөк тапшырылган. Хәзерге вакытта 2000-нән артык чаллы кешесе Россия мәнфәгатьләрен һәм тыныч халыкны яклый. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Россия оборона министрлыгы белән контрактны хәрби хезмәткә сайлап алу мобиль пунктларында гына түгел, теләгән һәркем чаллы хәрби комиссариатларына да килә ала. Шул ук вакытта Җиңү армиясе сафларын тулыландыру өчен Ярчаллыга илнең башка шәһәрләреннән дә киләләр. Тулырак калдагы минутларда. Андрей гаиләсе белән Чаллыга Якутиядан 1 ай элек килгән 50 яшьлек ир-ат махсус хәрби операцияга барырга карары икенче шәхси сок бизнесы белән шөгыльләнгән. Аның сүзләренчә, хәзер минем чират җитде ди ир-ат, контрактны Татарстанда имзаларга карар кылган. Меня устраивают условия в Татарстане для заключения контракта на специальную военную операцию. Поэтому я здесь, пора родину защищать, да? Потому что кто-то должен делать эту работу, кто-то должен выполнить долг. Хәзерге вакытта Татарстанның Батыр исемле 3-нче батальонына Чаллыда оборона министрлыгы белән килешү төзегән 30 контрактчы кергән. Рөстәмгә 42 яшь ир-ат Казахстанда туган, аннары Россиягә күченгән. Күптән түгел генә Чаллы предприятиеләренең берсендә хезмәт иткән, ә бүген ул Җиңү армиясына керергә мөһим карар кабул иткән. Переживаю за то, что многие там уже устали, Я не знаю, чем-то смогу помочь, как-то какие-то умения свои покажу, навыки. Булачак хәрбиләрне җәлеп итү буенча эш узган елның февраленнан ук башланды дип уртаклашты Үзәк һәм Автозавод районнарының хәрби комиссары Рәшит Ильясов. Ә предприятиеләр хезмәткәрләренең кабул итеп, аларга административ отпуск бирәләр. Махсус хәрби операциядан соң кайткач, ир-атлар эш урыннарына кире кайта ала. Мы знакомим с нашими предприятиями. Многих мы устраиваем на КАМАЗ. Это, скажем, наш автогигант, наш передовик автомобильной промышленности России. И тем самым люди понимают, что, вернувшись с СВО, они уже
приобретут, может быть, и не может быть, а точно приобретут и новое место работы, и новое место жизни. 2024 yılның 1 июленнән Татарстанда бер тапкыр бирелә торган түләүләр 1 миллионнан артык сумга кадәр арттырылды. Бу бүгенге көндә Россиядә иң зурларның берсе. Сумма булай төзелә. Республика 1 миллион сумнан артык, Россия Федерациясе оборона министрлыгы 195 мең, шәһәрләр һәм районнар 300 меңгә кадәр түли. Өстәвенә эш бирүчеләрдән түләүләр дә бар. Әмма контрактны Татарстанда 2024 елның 31 июленә кадәр имзалау шарты бар. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен искә төшерделәр һәм фигуралы йөртү усталыгын күрсәттеләр. Ярышчылыда дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре белән берлектә оештырылган автоледи бәйгесе узды. 20 катнашучы 3 этапта ярышты. Иҗади, теория һәм практика. Чарада безнең хезмәттәшебез дә булды. Кемдер автоледи бәйгесендә беренче тапкыр гына катнашмый, башкалар озак вакыт батырчылык итмәгәннәр һәм менә ниһаять уйлар һәм көч белән җыелганнар дип таный хатын-кызлар. Бу конкурста мин күптәннән катнашырга теләгән идем. Менә дус иптәшем тәкъдим итте миңа катнашырга һәм мин монда килдем бүген. Өстәвенә һәрбер катнашучы үз фантазиясенә таянып тимер атын да бизәп килгән. Безнең егетләребезгә көч, рухи көч бирер өчен, шуңа күрә без шушы стильдә машинаны бизәргә булдык. Катнашучыларның җиңү өчен аларның ярдәм төркеме җан атты. Алар иҗади номерлар уйлап чыгарганнар. Путеводная звезда, лидеры меня, будет первая она. Беренче тапкыр әлеге бәйге 1998 елда Яршаллыда уздырыла. Бу ярышлардан соң республиканың башка шәһәрләрендә һәм районнарында да бәйге оештырыла башлый. Можно смело сказать, что в автостолице нашей большой и объятной родины, родины КамАЗа, где именно автоспорт зарождался, именно было уделено большое внимание прекрасной половине человечества. Яршаллыда Таисия Кириллова беренче урынны яулады, икенче урында Анна Филиппова, өченче урында Сабина Артемьева. Тукай районының абсолют автоледисы булып Татьяна Софиулина танылды. Көмеш һәм бронза призерлары исә Лариса Андреева һәм Виктория Королева. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.